Black Star. Я уже Давайте тизерек, пожалуйста. Я Ну, айса тандемға Тимати керек те болсын, егіне шапырсын дайым. Да. Сен қобыздың? Все. Нәрсе соңында менің? Давай башлайбыз. Все, Алла тапшырдық. Сәлем достар, біздің тыңдаушылар бардыр деп үміттенем. Һәм аларны бейрам белән котлау чөнки бездә бүген юбилей. Мен Татарстанның ездендігімді құтлайсың деп Мен тұрам. әлләри деп беремнәр Кімге ойлап нәрсе? отырдым. Бу авыр юл булды. Без бик озак көттек бу көнне. Күпме ел үттек, сынау. Сіздің білән үш кішімен ұшырашу үшін үш кіші бізді тыңдайды. Ол да болса менің әні әті һәм мен өзім. Һәм ниһаят без бу ноктага килеп җиттек. Ләкин бу ноктага без Москвага килеп җиттек. Саклану чаралары белән киле життек. Безнең микрофонда да саклану чарасы бар. Сіз аны күрмейсіз. Күрәсіз бит. Сіз аны күрәсіз. Камера тора. Һәм безнең белән булган кешеләргә рәхмәт әйтәс килә. Чынлыкта инде шундан да безнең 10нчы чыгарылыш, без 9нчы чыгарылыш һәм 9да берне яздырган идек, күптән түгел генә. Миңа сыларға ауырға фуйттегіз. Минус бер, әйе. Салығыз енді, қазір бит енді. Қағидалар 100 түрлі әйе, мастарыңызды мақтардыңыз. Сіз аны апрельден бері юмаған. Белгілі. Шоңа көре Шулай да чынлап та бу 10нчы чыгарылыш һәм чыгарылышлар даими чыкмаса да барбер статистиканы һәм саннарның үзенчәлеген беркем дә әле бетермәде. Шуңа күрә моны бу юбилей чыгарылыш дип кабул итсәк була. Һәм бүгенге кызыклы һәм җитди темалар турында сөйләшәчәкләр мин Ильяс. Мен Шулпан. Рәфидә. Сезнең хәлләрегез ничек? Безнең хәлләр кайсы өлкәдәге хәлләребез сине кызыксындыра. Гомумән яки бәлки шәхси яктан Кайсын сөйләй аласың, шунысын сөйлә. Әлегә кияүгә чыкмадым, шуны әйтәм. Бәлки безнең тыңлаучылар кызыксынадыр. Инде. Уку башланды, вакыт юк, бер нәрсәгә өлгермибез, теге дистанцион гына укып ияләшеп беткәник, ялкауланып ятырган. Белмим, бәлки сез бик актив булгандыр, мин бик пассив булдым. Чынлап та, әгәр дә дистанцион укыганда күбрәк ялкаулы кеше күбрәк барлыкка килә иде. Уку вакытында ничектер эшләргә өлгерәсең күп булса да, дистанцион вакытта ничектер эшлисе килми. Минем алай түгел. Ну, мәсәлән, син аны беләсең, син аны хәзер эшләячәкмен дип уйлыйсың, син вакытың күп дип уйлыйсың, анда мин идә бит барбыр, әллә кай барып йөрсә түгел дип. Чынлыкта көн уза һәм син берәй эшләмисең, икенче көн килеп җитә. Рәфидә бик актив булган. Активтан түгел, бәлки бергә эшкә, теге эш белән бергә алып баргандыр, белмим. Минем 2 ноутбук һәм икесендә дә теге минем буш вакытым бар бит бүген. Өлгерәм әле мин кеше кадәр дигән 2 ноутбугы булган. Нәрсә? Минем Ярап бер сабыйныкы. Синең хәлләр ничек? Минем дә яхшы. Һәм сез сөйләшергә әзер бит инде. Сез бит инде. Алайса, мин дә әзер, шуңа күрә. Ярар. Бик мөһим ни. Теге Сездә мин шикләнмәгән инде. Рәфидә аеручасында. Минем күренеп торадыр ул үземнең сөйләшәсе килгәнем. Ярар. Юк, безне бик тыңлаучылар күпме сорадылар. Рәфидәнең тавышын ишетәсебез килә дип, алайса һаман Шулпан диләр. Шуңа күрә Рәфидә синең Нәһә бүген Рәфидә сөйләшәчәк. Рәфидә сөйләшәчәк. Барлык темаларга. Хәзер дөрес якынаяк. Мин сезгә шундый сораулар бар, килә соңгы арада нинди фильмнар карадыгыз? Әлбәттә бу сценарийда юк иде, ләкин подводканы шуңардан башлый килә. Довод карадым. Юк, син гомумән теге Нинди фильм? Бөтенләй кинотеатрдан түгел, менә кинотеатрга аерым калачакбыз инде. Соңгы караганым Довод. Соңгы караганым Довод. Чудо. Чудо? Ялгышпасам, ул теге Российский түгел. Юк. Бер малай турында инде. Авыру малай турында. Мин дә караган бараным. Космонавт инде. Ялганлы микән Довод түгел, минем соңгы караган кином. Нәрсә карадың син? Кином. Соңгы караган мультфильм минем. Нинди? Головоломка дигән. О, Карады. Мин әле карамадым. Син карадыңмы? Әйбәт фильм. Хәтта Ильяс Карыйм бүген. Синең рецензиясе. Авылга кайтуга ук караячакмын.
Onda hatta yıllarga da. Әйе, килешәм. Шунакмы? Андай мин ахырда нидем теге. Ахырда түгел. Anda hatta oxirda da bütün film barışında yıllarga mümkün. Film barışında. Çünkü başta multfilm tege yıllattıran çıktır mumsu voqealar esке düşe başta çünkü anda ötен şulay tege yaxşı momentlari yo'q hem tege kız o'zining noshar vaqtlarini esке düşe başlayı. Сен спойлерлар ясамайын да. Мен хәзер ук карый Yok, кызыксындыру гына бу сиңа. Anda tege anın Әйтмә. геройның исемен unuttum lekin бар бит. Беатрис түгел Yok, инде. niga çıkıp gitti? Рейчел. Юк, Бинго Бонго. Рәфидәнең монда Кар головоломка. Карыйм. баш ваткыч кара кыскасы. Менә минем шул әсин. Яман. Мен соңгырада чыннан да ул кадәр фильм әле караган юк иде хәтта бу елны күпме карадым соңгырада. Чөнки соңгырада мен чыннан да бик еш карый башладым. Беренче, иң истә калган фильм ул Убийство священного оленя, нидән А24 студиясыннан. Чөнки А24 студиясы шундай драмалар төшерә. Теге, әйтим, сюжетлары бер яктан аңлашылмый, чөнки үзеңә уйларга кирәк. Хәтта фильм беткәч тә азакта син бары бер аңламыйсың һәм үзеңә бары уйларга кирәк. Чөнки шул студиядан Человек швейцарский нож дигән фильм бар иде, менә асыл шундый ук фильмнарның берсе. Һәм тагын Черное зеркало дигән сериал карый башладым. Ишеткән бар. Ул Черный Netflix-ныкы. Да, Netflix-ныкы. Ул нәрсәсе белән әйбәт бу сериал. Ул аның һәрбер сериясе тамамланган серия. Ягъни Кайсынан карый башласаң да дип әйткәннәре. Шәп. Яратаман Димәк, Рәфидә. Сериялар бер-берсенә бәйле түгел. Бер серия ул нигә фильм сыман, бер 40 минутлык фильм сыман. Һәм Геройлары да төрлеме? Геройлар да төрле. Бөтенләй сюжет башка икенче. Фильм караган кебек. Бу сериал футуристический дип әйтсәң дә була, футуризмга бәйле, чөнки анда киләчәкнең тормышын күрсәтәләр инде. Күбрәк ул компьютер технологияларына бәйләнгән. Менә ничек Фантастикада. Киләчәге без өметлеме соң? Фантастик фэнтези. Алай дип әйтмәсәм, чөнки һәрбер фильм андагы технологиялар кешеләргә ничектер начар тәэсир итә. Һәрбер уйлап табылган яңа технология кешегә ничек тә булса барбер начар тәэсир итә. Әгәр дә карасаң, шулай ук Шахматист дигән фильм караган идем. Соңгы менә күптән түгел генә берничә көн элек. Әлеге фильм бер малай турында, кичкенә генә ул Бангладеш. Күбрәк ул тарихи вакыйга бәйләнгән, ләкин шулай да драма. Минем бер генә сорау, Ильяс, син ничек өлгерәсең Бостонда? Ул пару вакытында карый. Юк, без бит әле укуның икенче атнасында. Шуңа күрә. Син үзең җавап бирдең сорауыңа. Укуның икенче атнасында бит әле. Рәхәтләнеп кино карасың нишисең соң? Ник Укырга кирәк, мен укырга да вакытым җитми. Әле уку башламады бит әле. Бер кем иши бирде безгә, берсе дә иши бирмәде. Укытучылар бу сезнең өчен түгел иде. Дәвам итеп сизгән. Бер кем берсе сизмәде. Уку бара, кыскасы. Хәзер парага йөгерәбез. Без яратабыз укытучыларыбызны. Алар безгә күп иши бирәләр. Син нәрсәләр карадың? Син сөйләмәдең. Мин аны әйтергә дә уялам кебек ничектер. Бәлки син татар фильмнары карагансыңдыр, бәлки безгә Татар фильмнары бар. Мисал. Татар фильмнары бармы бар? Юк, татар фильмы карамадым. Бар. Юк. Алар юк. Яраман башлады, нәрсә карадың? Мин Кирене бик соң карадым. Син инде карап ничә айлар үткәч кенә менә Спойлерлар әйтеп бетергәчме? Татар фильмы мен шуны гына әйтә алам. Былай төрек сериал карыйм. Кытлыяласыз. Төрек сериалына бер тапкыр кирип китсәң, бер сериал сен уже чыкмыйсың, ул болото, ул син анда менә батасың, һәм чыкмыйсың кыскасы. Рәфидәне уже не спасти. Әйдә мин әйтәм. Великолепный век. Юк, мин әйтәм. Сез аны беләсез, мин әйткән барсыз. Карасыз да? Юк, инде сез аны белмисез. Юк, сез аны белмисез. Минем аны әйткәнем бар бер дәрес. Черная любовь, запах клубники. Мин икесен бергә берничә Великолепный век мин карадым. Бер юлы Сез ничек күп сериаларны карыйсыз? Мин бит аны утырып карамыйм, менә теге анда район тормышында миңа анысы мәсәлән бик кызык түгел инде. Барамы? Фон иж торганда хәтта кушып куям да, шунда бара. Һәм ул минем кайфымны бик нык күтәрә. Мин сериаллардан «Бумажный дом» карадым һәм «Очень странные дела» дигән. «Бумажный дом» просто... Аны мактадылар. Мин просто «Бумажный домнан» белмим.
Мин аңа гашыйк ул сериал. Фильмларга карата бер яңалык. Россиядә хәзер Netflix барлыкка киләчәк. Тиздән. Жүнле фильмдар. Мин яхшы дип саныйм моны. Ну, яшенки алар. Бу искиттер. Сыйфат күпме? Аларның сериаллары бит башта официаль рәвештә рус теленә тәрҗемә ителмәйде, ә хәзер официаль рәвештә рус теленә тәрҗемә итә башлаячаклар. Шәп яңалык. Доводка барыгыз да. Менә подводка дип әйтүем, шул пандемияга, коронавируска бәйле иде. Исән калдык әйе. Шәм яшибез. Шулпан син кинога бардым дидең, һәм ничек анда? Чөнки күпләребез әле кинога бармагандыр һәм белмидер ничек анда. Сез бармадыгызмы? Юк әле. Ничек утырталар, ничек күрсә. Кыскасы. Маскада киеп утырасыңмы? Килеп керәсең. Попкорн бирер. Дөресен әйтергәме соң? Ну, әйе. Ну, килеп кердек. Мин бардым бер дустым белән. Ну, гадәти процедура, билетны күрсәтәсең, керәсең. Ул әйтә инде, син теге маскаң бармы? Ди инде. Булмаса? Син бит инде маскада керәсең анда. Син уже маскада, чөнки син торговый центрда, сәүдә үзәгендә син масканы йөрергә тиешсең бит инде. Булай керәсең, күрсәтәсең. Кереп утырасың да, маскадан утырарга тиешсең инде син. Әмма дә ләкин анда рассадка буенча бернинди дә үзгәрешләр күрмәдем, чөнки бөтенебез иелешеп бер рәттә утырдык. Менә минем янымда да кешеләр бар иде, дустым янында да кешеләр бар. Куркмадыңмы? Юк. Юкмы? Хәзер Рафида уже беләсеңме куркудан Син- файда юк. Чөнки Ну, барыбер без автобуста миллион кеше белән көненә әллә нинди кешеләрне күрәбез. Кагылабыз менә. Хәтта синдә хәзер коронавирус. Автобуста бит анда барыр һава бар менә. 40 Ә мең монда кеше укыган университетта. монда нәрсә син әйтә аласың? Юк, һәм куркудан инде файда да юк. Хәзер менә моныңа яшәргә туры киләчәк, һәм шуны яшәйбез. Кыскасы кереп утырасың, попкорн бирәләр, алсаң инде ашыйсың, эчәсең дигәндәй. Күп кеше утырды маскасын киеп, менә булай итеп, салмады. ашамыйча. Юк, нишләп менә булай яшый ала бит. Ничек кая күрсәтәләр? Аха, мастер-класс. Мин без ашарга алмаган идек, чөнки мин гомумән кинотеатрларда ашау алып керергә каршымын. Бу мине раздражать итә. Мин бик ярсыйм. Минем янда кемдер попкорн ашап утырса, кемдер чипсы ашап утырса, кемдер су чимереп утырса, Кемдер мотор итеп ашый белә, кемдер мотор итеп ашый белә. Бездә берәү дә мотор итеп ашый белми. Бездә театрга йөрү культурасы юк, бездә кинотеатрга йөрү культурасы юк һәм гомумән бернинди дә менә андый мәдәни чараларда бездә культура юк. Мәдәни чараларда культура юк. Бу Ну, ты хейтер. юк, чөнки чынлап та шулай. Но менә ярар, мин утырам, монда чәйниләр, ашыйлар. Ярый әле, мәйтәм, анда парлар белән килдек, күбес. Ярый әле үбешеп утырмадылар. Мысы. Каян беләсең ансы? Ну, тикшерергә. Ишетелә бит инде. Кино вакытындамы? Әйе, соң, ну, Шулпан син кинога точно кинога барасың. Монда культура иде. ишетелә ул. Кыскасы, рассадка буенча, утырту буенча бернинди үзгәрешләр юк. Бәлки безгә шулай туры килгәндер. Попкорн бирә, температура үлчәмәделәр. Ничек кердек, шулай карап чыктык. Әйтәм бит, ярый, попкорн ашаучылар әз иде. Теге игътибарны алай җәлеп итерлек инде, теге раздражать итерлек булмады. Киноны карадым, кинодан ләззәт алдым. Әйтәм бит, күбесе утырды кигән кие, ә мин салдым, чөнки 3 сәгать буе суламыйча утыру, бигрәк тә кинотеатрда минем өчен бик авыр нәрсә. Мәле елый башласаң, кызганыч булып яки көлә башласаң. Син ярлык фильмга бардың. Мин күзлектән идем, чөнки минем бит инде күзем теге, мин компьютерда утырганда, телевизорда мин күзлектән, мин күрмим, минем фокус юк, шуңа күрә мин әле күзлектән моны парлана. Мин сине аңлыйм. Күзлектән мине Бераз барга кирәк иде Fox барлык килсен өчен. Күзне менә, минем күзем күрми бит. Это как объектив-то. Ладно. Күзем күрми. Ну, я Күземдә аңладым, фокус юк. Күзлек кидем дә инде теге күзлек белән шулай иркенләп карый алдым. Минем дустым маскасын салмады. Курккандыр инде. Мин түгел идем ул. Юк, Рафида түгел. Карамадым, мин салмасмындыр, барсам. Менә Салмыймдыр. кыскасы, элеккеге тормыш әкрен генә кайта. Мин хәтта булай иртә кинотеатрлар ачылыр һәм булай без көзен инде гадәт буенча йөрергә күнеккән Син өчен иртәш әллә? театрларны һәм
Чөнки бөтен Күп вакыт үтте сине. тукта күп кенә шәһәрләрдә әлдә ачылмаган бит. Мен Доводның Довод чыкты бит инде. Интернетта карыйм, теге премьерасы булды дип язалар. Бик күпләр язалар, теге пожалуйста, спойлер ясамагыз, чөнки безнең әле кинотеатр ачылмаган, без әле карый алмыйбыз, бик теге елап диярлек язалар инде. Зинһар өчен бездә бит әле хәтта маска белән дә керергә мөмкин түгел. Маска театр белән керерим диләр. Ачыгыз гына диләр. Шуңа күрә бу яктан без әле бәхетле. Барыгыз, карагыз, кинотеатрлар Мен театрга барга планлаштырам. Театрга барга мен дә планлаштырам. Гомумән мен калса коронавирусның кагыйдәләрен, таләпләрен мен калса спорт чараларында гына үтәләр, чөнки әгәр дә спорт чараларына карасагыз, аларны чыннан да утырталар һәрбер кешене, аннары метр ярымнан соң икенче кешене утырталар, шулай гына. Күптән түгел хоккейга да барган идем. Бу микрофон минем кулымнан эшли. Күптән түгел хоккейга барган идем. Хоккейда менә анда бит инде барыбер дә күбрәк кеше керә, теге чем кинотеатрга чагыштырганда күбрәк кеше керә әйтик. 3000-2000 дигәндәй һәрбер кешенең температурасы Рубинның гадәти саннары. Һәрбер кешегә температура үлчиләр. Маскагыз бармы, маскагызны киегез диләр. Обязательно кереп утырасың һәм солмыйсың да булай. Чөнки карап торалар. Менә мин хоккейда утырталар аралык белән. Һәм теге ашый торган, эчә торган әйберләргә шикләүләр бар. Ну, алар элеккегә караганда азрак инде. Мен киләсе атнага Рубинга барачакмын, менә беләчәкбез, алардан ичми. Мин хоккейга тагындырам. Карарбыз ничек, чөнки 50% хәзер теге залның тулыгы инде арттырдылар. Әлеге 25%. Рубинның менә бу киләсе матчына, идәге матчына бөтен билетны сатып алдылар, шуңа күрә. Бейлер артмадымы? Ну, бейлер булай Шулук, чөнки бу ничек әйтим, зур матч афиша ягыннан, шуңа күрә бейлер нормальный иде. Әлегә аннары ничек булыр белмим. Ну, хәзер кризис барбаш ничек. шуңа әйтәм бәлки. Берни Бездә кайчан кризис булмаганы бар. Менә 2010 елдан бирле шул сүзне ишетеп, шул сүз белән яшибез кебек. Һәрдә бар иде кризисен, әлбәттә. Шуңа күрә. Шуңа моны гына сәбәп итеп. Хәзер кризис инде дип. Россия кешесе гомер буе кризиста яшәй. Эмоциональ кризиста да. Финансовый кризиста да. Рухи кризис. Сойлочнысына кирип барабыз бу. Иң мөһиме рухи кризис булмасын. Шуңа күрә кинотеатрга йөрегез, театрга йөрегез. Китап укыгыз. Күңелегезне күтәрегез үзегез. Шулай булса да, гомумән пандемия миңа калса бетте, берни кадәр түгел, гомумән пандемия бетте. Пандемия бетте. Коронавирус Калды. Ни кадәр калганмы, анысын әйтә алмыйм, чөнки урамда карасагыз кешеләр күпме, бөтенләй терәлешеп йөриләр, хәтта шул магазиннарга кибетләргә кирсәң дә бернинди дистанция юк, шуңа күрә. Сез автобуста ничек киләсез укырга? Мин автобуста йөрим. Син дәме? Җәй йөрим мин, ләкин Ой, теге җиңд монда килгәннәр спорт сөючеләр. Бузай автобуска утырам инде. Ничек, нәрсә дип әйтим? Менә ничек Утырам, киләсез? Тыгылыш белән, ни Юк, белән? мәсәлән, Мин бик тыгылыш. шул Тулган булса утырам мин. ВКонтактедагы пабликларны карасаң да аталар кешеләр теге Казан группларында Аталар? җибәрәләр. Фотографиялар. Юксың сез Татар теле. татар теле. Синонимнар. Юк инде аталар, это стрелять. Аталар менә булай җибәрәләр. Җибәрәләр, юллыйлар. Яхшы, син без бәхәсләшмим. Нәрсә җибәрәләр? Фотолар җибәрәләр, нидә маршруткадан, автобустан теге Кеше туган, социаль дистанция юк дип. Теге, может, нигә автобуслар саны арттырмыйлар дип, нигә тагын башка. Булай арттыралар. Бик тыгылып бар. Ну, да бит теге ул фотоларны карасаң да чыннан да менә булай теге менә булай Үсле. Хәтта кондукторга урын юганда йөрегә, мискин. Шуңа без бушка киләбез, әйе. Безгә кадәр килеп җитми. Экономный балалар. Әйе. Менә пандемия турында сөйләшүне дәвам итик.
Гомумислар сөйләгән инде хәзер мәгънә юктыр, чөнки барыбыз да беләбез, шу пандемия аркасында кризис башланды, әлбәттә, ул чор берникадәр авыр булды, үз изоляция чорында кайбер кешеләргә бик үк җиңел бирелмәде. Шулай да үзебездән шәхси чыгып сөйләшик, ул чор турында. Гомумән, нәрсә үзгәрде, ничек үзгәрде, кайда үзгәрде, нигә үзгәрде? Безнең тормыштамы? Әйе, безнең тормышта. Пандемия безгә ничек тәэсир Әлбәттә, итте? Койсы көннән койсы көнгә кадәр карарганмы? Марттан дип карарганмы? Инде апрельдән дипме? Кайчан чыктык соң дистанцион укуга? Менә шул көннән башлап Мин эшли башлаган. эленче гасыр элек чыккан кебек. Ну, ел, Миңа шундый озак вакыт узган кебек. Миңа да шулай ук тыйла. Нидер Корай бердә яшәгән кебек һәм менә әле генә чыкканмын. Мин нигәдер. Нәрсә Мин үзгәргәндәй чөнки пандемия вакытында бит инде без теге күп кенә бөтенебез эшкә эшләгән кешеләр эшләмәде бит инде күбесе дистанционна күчеп беттек. Мин барыбер дә пандемия вакытында да Казанга килгәләдем. Әйе, син әйтәйдең. Миңа шубхатлык менә еллар дәрәҗәгә җитә идем. Эшкә бер көнгә барып кирәк көннәрдә Казанга керәсең, яз бит әле теге әшәке вакыт, караңгы вакыт. Бөтен кеше теге маскасыз кешене күрсәм, бөтенләй йөрәгем янда, дөп-дөп. Әле төшкерсә, анда инде просто антисептикта кыйнасың гына. Бик ул вакытта юк иде бит антисептиклар. Миндә бар я, мин чөнки медсестра кызы, бездә һәрвакыт антисептик. Чиләкләр белән. Юк инде. Юк, бу теге эш әйбереннән файдалану түгел, әнинең просто без сатып алабыз, әнигә укол кылырга кирәк антисептик. Шуңа күрә. Башында да син кулыңнан эшли бой. Кыскасы, миңа ничек әйтәләр, менә мөхит миңа теге давление, миңа давить итә иде ул мөхит. Казандагы. Мин дип китәсем килә дидем. Авылда шуңа да рәхәт иде. Менә ничектер, белмим, анда халык шундый тәртипле, анда менә маска киеп йөриләр бөтенесе, бөтен кеше перчаткадан дигәч перчаткадан йөри. Кыскасы, белмим, ничектер авылда җиңел кичердем. Шәһәрдә миңа Авылда әлбәттә. Шәһәрдә 1-2 көн калсам, миңа все минем депрессия башлана анда. Бәлки берүзең булгангадыр шуңа. Юк. Юк. Мин гомумән теге мин яратам үзем генә калырга. Так что ансы миңа ул яктан авыр бирелмәде. Интроверт трак кеше булгач, кыскасы миңа нәрсәсе файдалы булды бу изоляциянең теге күбрәк инде идә. Утыру авылда дип әйтик инде. Хайваннар бар инде безнең атлар, инде бөтен кеше белеп бетергәндер безнең подкасттан даими тыңлаучылар. Аларны кулдан ашарга өйрәтәләр. Шул гаиләләре. Кулдан ашатырга өйрәндем. Шунысы миңа бик теге ни булды инде бер дәрәҗә. Атларның? Әйе, дәрәҗә дип әйтим инде, шундай бер Син куркайдыңмы моңа кадәр ясәү? Мин куркмыйм, алар куркай. Алар Мин куркмыйм. Алар үскәндер просто шул вакыт. Юк, алар куркай миннән. Ильяс әнә килә хәтта миннән бөтен кеше курка. Нәрсә? Әйт сүзеңне. Ну, хәтта атлар да синнән курка, шуңа әйтәсең дигән. Син миннән куркасың? Давай киттек дальше. Рафида, синең ничек Мен булды? сөйләп бетермәдем. Всё, гафу, сөйләйдә. Ну, китаплар укырга һәм мин бик хыяллана идем Оскар кино премиясенә лаек булган фильмнарны карый башларга. Һәм менә әзме күпме бераз карый башладым, чөнки теге аның бит исемлеге зур. Кайсы бердән карый башладым, шунысына мөмкинлек теге шундый мөмкинлек бирде инде миңа изоляциядә утыру. Бәлеш пешереп карадым. Пешергән юк идеме? Юк. Тәмле булды? Мин бик ялкау кеше. Тәмле булды. Тосимонтыңа тәлеп пешерәсең. Әйе. Нигә мин ашап караган юк? Беләм дә. Мин дә. Рафида сиңа күчәбез. Миңамы? Әйе. Мин нишләгәнне сөйлим һәм. Юк, хәзер бер сорау гына. Син бит Оскар премиясының фильмнары турында әйттең. Син бит аның турында хәзер яңалыкны беләсең. Әйе. Миңа бик тәэсир итте, мин кичә бу яңалыктан шундый Хәзер киләсе елга карарга тырышачаксыңмы син? яндым. Мен әйтәм, менә без шул хәтлек белмим, беләсеңме, менә мин хәзер бәлки начар сүз әйтермен, әмма ләкин без менә андый хокуклары кимсетелгән кешеләргә күбрәк хокуклар биреп, без үзебезгә биргән хокукларны
Бу хәтта хукук бирү түгел дә инде. Ничектер модага якынаю күбрәк. Мода артыннан Ничектер алар үзләрен узурпатор кебегрәк күрсәтә кебек миңа калса теге. Белмим, бәлки мин хәзер бик начар әйтәмдер, әмма ләкин миңа калса, әгәр дә ул мәсәлән фильмда берәр кара тәнле кеше булмаса, ул аңардан начар буламый бит. Сыйфатына тәэсир итмәслеге. Мәсәлән, анда кара тәнле кеше кирәк түгел ди гомумән. Һәм режиссер ничек кертергә тиеш ул? Мәсәлән, Великая сериалы чыкты бит теге Екатерина 2нче турында, по-моему. Ялгышмасам, 2нче булай. Анда мәсәлән, бер мин хәзер тарихта бит инде мин наданрак кеше бераз белмәйме? Шуңа күрә афу итәрсез тарих белгечләре. Әтияне. Тарих белгечләре афу итәр. Ялгышмасам, Екатерина 2нче турында Великая дигән чыкты сериал. Ул ярым юморга корылган сериал. То есть аны карап теге син татар тарихны күз алырга тиеш түгелсең, чөнки анда бик менә хәтта градус дәрәҗәсенә җиткән өлешләр бар. Бик әшәкрәк өлешләр бар. Шуңа күрә һәм анда менә бу Екатеринаның имеш дусты булган Екатерина. Дусты булган бер князь дип әйтимсең, ул кара тәнле кеше. Асылда ул урыс булган кеше, ул ничек кара тәнле булсын инде? Менә бу толерантлык нәрсәгә китерә? Ну, гомумән, мондый премиялар миңа калса ничектер толерантлыкка киресенчә бәйләнмәскә тиеш. Әйе, бу премия ул бит киноның сыйфатын, киноның мәгънәсен карый. Ә монда хәзер каралыкны тикшерәчәкбез, кемнең алсу, кемнең зәңгәр икәнен Монда тикшерәчәкбез. каралык кына түгел, монда бит бүтән меньшинство татарча җиңеләйтеп әйтәм. Алар бүтәнсе булырга тиеш бер Әйе, фильмда. ничек менә мин ул фильмны белмим хәзер. Андый фильмны күз алмак китерә алмыйм. Һәм андый белмим инде. Кара кеше дә булырга тиеш, ЛГБТ Кыскасы бүтән кешеләр. феминистка да бүтәнсе. Какой-то солянка була инде бу. Фильм түгел. Бу бер никадәр актуаль яңа турында сөйләшү иде, хәзер Рәфидә сиңа Хәзер директор актуаль булмаячак. Пандемия сине ничек үзгәртте? Ул мине үзгәртте дип мин күп ашадым. Мин дә күп ашадым. Мин пандемия вакытында бүләм гафу. Мин пандемия вакытында тазардым. Минем сез менә бу бит алмаларны күрсәгез. Ярый әле. Хәзер инде үз нормаль халәтемә килдем. Илья сезнең хәзер безгә прессын күрсәтмәкче ахрысы булай иттереп маташты. Имеш мин пандемия вакытында ашамадым. Спорт белән шөгыльләндем. Вы чего вы спойлерите то, что Министерство ветеринарии не тоже спойлерили? Кызык түгел. Кыскасы менә монда таза идем мин. Но ярый әле теге бераз генә пандемия узганнан соң инде үземне тәртипкә китердем. Рәфидә күп ашады. Мин бүлек кайтырган. Яра хәзер нидә о 5 тапкыр кычкыра әле. Мин күп ашадым бит инде. Ни өчен дигәндә күп ашадым. Мин Казанда. Ничек күп ашадың? Я менә минем шундый бер сәер гадәтем бар. Мин Казанда күп ашамыйм. Ашыймыйм мин Казанда. Миңа ул атмосферага бәйлеме, минем белмим. Авылда мин Хавасы тәмле ди. Атмосферага түгел, просто авылда әзер, монда үзенең акча түгел. Юк, аңада түгел хәттәме. Авылда әзерлисең инде. Анда бит әни, сатып алып коялар бит реберне. Ачасың холодильникны, нәрсә телисең, шуны әзерлисең. Белмим, аңада бәйле түгел ул. Анда үз акчасы. Хава, Рәфидә авыл кызы. Мин авыл хавасын. Сез беләсезме икәнсез? Беләбез. Беләсезме? Без шәһәр хавасын сулап үстек. Шуңа күрә дә шуны әйтә алам. Әзрәкләки авырдыр да мин хәзер. Белмим, сез сидәсездер инде соң тазарганмыдыр да бәлки. Юк, син ябыккан. Аннары соң мин онлайн карадым спектакльләрне. Менә бу минем өчен шундый яңа тәҗрибә булды. Минем бер тапкыр да спектакльне теге ноутбук кошына килеп утырып караганым юк иде. Син татар спектакльләрен карадың? Татарныкын Камал Нинекен карадым. Тинчурин. Британияныкын. Мин Камал Тинчурин Тантана премиясына шуннан карадым. Мин диктор менә миңа шундый кызык тоелды. Ну барбер бит инде спектакльдә жанрырак, шундый теге. Кино караган кебек булмадымы? Кино, ләкин белмим, сыйфатлы иде ул. Һәм ул сумана түләп карадым мин һәм. Сез не беләсезме? Аша әзерләгәнне кайбер бүген әйткән идем мин аны. Монда әйтеп тормыйм инде. Киләсе шәһәр Кирәкме монда әйтеп торырга? Барыбыз да Кайбер кешеләр 7 сумга бер ай буе яши. Ә син 10 сумга фильм карыйсың. 7 сумга провид. Нидер бер Әйе, Миләүшә, безнең Миләүшә, без яши Ул бит тәҗрибә иде аның.
Миләүшәгә сәламнәр, безне тыңласа. Менә шулай спектакльләрне карадым. Бу минем өчен тәҗрибә булды дип әйтик. Аннан соң 2 ноутбукта утырдым бит, инде күз бетте. Әлбәттә инаннары Безнең кешеләр хавасларга чыгып китә. Минем отларым юк. Шуңа күрә от ошатырга теге ошата алмадым инде. Сыйыр жасың бар. Сыйыр шаттым. Без Тагын нәрсә авыл диванасы. Тагын нәрсә дiyeyim, минем бүтән үзгәрешләр юк ахрысы. Шул китаплар, менә китаплар укырга вакыт шундый теге күбрәк булды инде. Шундый теге рәхәтне фильмнар карарга, сериаллар карарга. Шуңа күрә сериал карый башладым да инде мин хәзер ничек карап бетерермен белмим. Июльдә. Июльдә бөтенесе бер юлы берничәне карый башлагач. Мин уку вакытында карыйм, сериалларны карамаска тырышам. Иә. Шуңа күрә бу пандемия сериаллар карарга мөмкинлек вакыт бирде. Мин никтер карап бетерә алмадым. Син? Күндә китап укыдым, кызыксынган документаль фильмларны карадым дип әйтәсе килгән иде, ләкин алай дип әйтә алмыйм чөнки Мин китап. Ой, Ильяс шундый не интеллектуал. Чигелгергән. ләкин чынлыкта алай түгел, әлбәттә кызганычка каршы. Кызганыч. Кызганычка. Кызганыч. Кызганыч. Кисәсең каршы дигәнем. Ләкин шулай да пандемия берникадәр минем тормышымны үзгәртте, чөнки миндә башка бер төрле гадәтләр барлыкка рәхмәт Рәфидә. Юк, гадәтләр барлыкка килде һәм мин спорт белән шөгыльләнә башладым. Башладым. Чөнки, Ильяс битен спорт физкультурага йөрмиде. Футбол уйнайды. Юк, футбол. Аны ишинде Хыдаем. Менә дөрес мин дә шулай кабул итәм, чөнки атнага бер тапкыр Туп тибу минем дә исемә төште. Туп тибу миңа калса спорт белән шөгыльләнә түгел ягыман. Хәзер мин һәр көн йөгерәм. Бу инде апрельдән бирле, шуңа күрә. Мин һәр көн йөгермим менә. Мин дә йөгерә башладым димәкче идем, но марафонда. Кайда йөгерәсең син хәзер Казанда? Мин Общага башта авылда идем, хәзер мин Хәзер кайда? Без бергә торабыз. Мин Моны белергә тиеш түгел беркемдә. Мин кич белән йөгерәм, иртән түгел. Мин кич ярта йөгерәм. Махсус ни дигән. Мин юк, мин бар бит ниләр, ябалаклар һәм икенче тип кешеләр Аңладык. Оныттым. Тукран түгел, Тургай мәле ул. Тургай. Тургай. Тургай түгел инде. Тургай түгел бу. Жафраны. Туктагыз инде Тургай. Тургай бит. Тургай. Ярар. Бу Иртән ябалаклар бар һәм тургайлар бар. Ябалаклар бар, әйе. Менә мин ябалакларга керәм, чөнки мин барлык әйберне кич белән генә эшли алам. Мәсәлән, керәм икәнсең. Мәсәлән, мин ел ярым элек йөгерергә тырышып карадым иртән. Ләкин минем килеп чыкмады, мин 3 көн йөгердем һәм ташладым. Хәзер пандемия чорында мин кич белән йөгерә башладым һәм минем чынлыкта ул гадәткә әйләнде, чөнки мин инде апрельдән бирле һәр көн йөгерәм. Шуңа Сабан тургайы. Жабыр. Сабан тургай, рәхмәт. Тургай булсаң. Саба тургай дип ишеттем. Ильяс тургай. Әлегә көнгә кадәр дәвам итә. Һәм менә сез Ашап ятканда Ильяс сез ашыйбыз дидегез. Мин йөгердем бит аннарысын. Ашаганнан соң йөгерәм бит мин. Ну хәзер генә йөгермим инде. Сез Ой буе. Мин ой буе йөгердем. Сез ашыйбыз дидегез. Мин киресенчә үземнең ашау гадәтләремне шулай үзгәрттем берникадәр. Мин баладан баш тарттым. Ул майдан бирле. Һәм майдан бирле бернинди бала бирдә ашаган юк. Шуның белән подкастны тыңласак та була. Без ауладык, нәтиҗә Ясадык. Диетага утырабыз. Ильяс әйтте, без таза дип. Мин алай дип әйтмәдем. Шуны уйладың? Уйламадым. Һәм менә барбер берникадәр үзгәрде. Үзгәргән. Син үзгәргән. Ну, әгәр дә соннарга килгәндә, соннарга 10 килограмм. Өстәлде безнең. Бетте. Рәфидә белән. Бетте. 10 кило. Син бигрәк кипкәнсең бит. Юк, кимәм. 10 килограмм кешене. Ну, ириге тозарак булды. Юк, кара, мин бер атнада 10 көн җыйдым. 10 килограмм җыйдым. Миңа киресенчә, миңа менә булай. Бәл шашып. Бу формадан ничек әйтим, миңа әйбәтрәк. Үземә барбер ничектер. Син бит менә үзеңне ничектер тоясың барбер. Физик халәтең, эмоциональ халәтеңне. Һәм миңа мондый халәттә күбрәк әйбәтрәк. Ярар, без шат синең өчен ни дисәң дә. Менә бит үзгәрешле Бик кичергәннәр. сокланам һәм Без ошап атканбыз. Нишләтәсең инде һәр кешенең үз ихтыяҗы. Менә шундый үзгәрешләр сездә, миндә, Рәфидәдә. Мин чәч кистердем.
Sizde bir Refidede Şopan seni isimde etmedi sen seyir tuyulmadın mı? Tıyıldı menin de tigi haman Yeleşken kişi. haman tigi naşar kişi bulup көрünmeyim dip kişige haman tigi hater bulmayım dip. Siz oңайынан бізде яхшы яңалықтар бар. Гүлнашыр яңалықтар тыңдағанда шешмейік. Бик яхшы яңалыклар булайды. Мин туямалар. Сіз оңайынан бушлай подводка, кіріш яңа темаға. Сіз оңайынан яхшы яңалықтарға келгенде Навальный уянды. Барлық Бу Ильяс слушай, барлық болған ким қойып әле? барлық болған вакыйгаларны исенә төшерде. Мен юк, дөресен әйткәндә сөенечле, чөнки менә мин Ильяс кебек үк сәясәткә ухат якын кеше булмасам да, ни өчен Булмасак та. Булмасак. Минем Навальный огланган дигән Шынлыкта син соңгы арада сәясәт артыннан күп күзәтә башлады. Ильяс белән язышабыз көнтен шул факта. Telegram biz tulu WhatsApp hem VK bizning Йөгереп кергәч язасыңмы? Ул йөгереп кергәч миңа яза. Сразу менә шундый сыра Ильяс, шундый хәл. Таки уртак чат төзергә миңа да кызык ясак. Аны өйдә? Безгә карага, безнең сәясәткә карага ярамый бу төнәргә. Ярамый. Син нәрсә әйтмәкче идең? Мин утырам, уяндым. Иртә белән инде белмим сез ничә булгандыр. Уяндым һәм иң беренче теге ачкан яңалык инде. Ул да булса Навальныйның оғлануы. Мен өзім просто менә монда башымда не булды теге нәрсәле ниндидер бер чылчок дип әйтегенде. Нәрсә булган, нәрсә итеп кирип киттем. Мен просто иң беренче итеп дип әйтим инде. Иң беренче итеп укыйм бизнес онлайнны. Аларда күрдем дә. Алардан укымадым, аларга клик ясамадым, бүтән изданиягә кирип киттем. Бәтәш. Һәм Ильяска яздым. Ильяс дөрес что ли дип. Навальный белән. Ильясны Навальный белән турыдан туры. Навальныйның сол кулы. Турыдан туры ние бар? Элемтәсе Навальный белән шундук андан хәлен сорап миңа җиткерде. Һәм Ильяс мине бу эшнең, бу теге вакыйганың идеяне тотты. Мин Ильяска язмадым, язасы идем, митем авыр. Үзәгемдә тотты. Авырлыктадыр менә бу утырадыр Ильяс уйлап. Бик авыр шундый дөресен әйткәндә, мин хәтта Ильясның миңа язуыннан, ничек менә бу информацияны миңа бирүеннән сиздем Ильяска авыр икәнлеген. Шундый бер вакыйга Навальныйга кагылышлы, күз яшьләренә кагылышлы дип инде. Берничә ел элек, 2 ел элек буга ялгышмасам, бер көнне фейк таралды ВКонтактеда Навальный үлгән дип. Менә прям бөтен лента тулды шул яңалык белән. Ашкач лентаны син әйткәнчә ничектер күз яшьләре килгән сыман, чөнки чынлыкта мәсәлән шул Медуза яздан лента часто бөтен алар фактны язмый, шулай дип сөйләр язды. Авторитетлы изданиялар бөтенсе язып чыкты. Навальный үлгән дип. Менә шул алар факт дип яздылар. Аннары берничә сәгатьтән соң ВКонтакте заявление не белән чыкты, гариза белән инде алар аңлаттылар. Аларның платформасын кемдер взламай иткән, һәм группаларны взламай иткән, һәм шул бер яңалыкны бөтен авторитетлы ниләргә, гмчларга бөтенләй биреп чыккан, һәм шулай килеп чыккан лентада. Бернинди дә теге бу вакыйганың үзәгенә, бу вакыйга тирәнгә китмичән генә бер генә әйтәм. Навальныйдан бигрәк мин аның хатынына һәйкәл куярлык беләм инде. Юк, ниләр тыңлаучылар ишкән. Тыңлаучылар да беләчәк. Мин бит әйтәйдем. Яхшы, гафу. Аның хатына һәйкәл куярлык дигән фикергә килдем. Чөнки ул булай да аның белән бик күп нәрсәне кичкән кеше. Ир-ат белән бит ничек рәхәт теге, әгәр дә ул Шулпан белән. Ул бернинди дә Ир-ат ничек рәхәт. Нәрсә уйлагансыздыр, мин бүтән нәрсә турында әйтәм. Ир-ат белән нинди шактар рәхәт. Әгәр дә ул бернинди теге сәясидер, тегендидер, мондыйдыр вакыйгаларга теге бәйле булмаса, тыныч кына, матур гына яшәп ятсалар, бит Навальныйга көн сайын ниндидер бер һөҗүм, көн сайын ниндидер бер давление дип әйтә. Һәр таңган сайын ниндидер бер яңалык бит инде. Аларның гаиләсе артына көнне күзәтәләр. Шуңа күрә мин менә бу Юлия ханымга чынлап та һәйкәл куярга әзер, чөнки
Һәр көчле ир-ат янында көчле хатын-кыз булырга тиеш дигән гыйбарә. Менә нәкъ шушы гаилә әлбәттә. Һәм менә шушы гыйбарә шушы гаиләгә бик туры килә. Балаларына да билгеле инде. Һәм Юлия менә Аны да күреп үсәдер. бер караганда бит инде ташла да кит инде, җиңелрәк тормыш, рәхәтрәк тормыш булырга мөмкин бит инде. Кайбер хатын-кызлар шулайларга мөмкин. Нигә мин моның белән көн саен курку астында яшәгәнче рәхәтрәк, җиңелрәк тормышта яшәмим әле дип аерылырга мөмкин. Быел бик күп кешеләр аерылды. Рәхәт тормыштан да. Юлия инде менә инде теге нык хатын-кыз булуын күрсәтте. Шундыйлар әйтенә Светлана Тихановскийны да кертергә мөмкин. Беларусьтагы. Аның турында соңрак бераз. Гомумән ни өчен бу яңалык турында башладым? Бу әйтеп киткәнчә көрәш эше, чөнки бездә бүгеннән сойлаулар башланды. Бу чыгарылыш качан чыгардыр белмим. Ул көнгә бәлки сойлаулар биткән дә булыр иде, ләкин шулай да без яздырган көнне сойлаулар башланды. Беренче көн тавыш бирүнең алдан. Һәм бу сойлаулар турында сөйләшү миңа калса сөйләшергә кирәк, һәм сөйләшми калу ул дөрес булмас. Аеруча бу темага бәйле бер мөһим яңалык күп ботнада булды. ФБК үзенең алар үзләренең журналистик тикшерүен чыгардылар. Һәм анда күбебез белгәнчә, анда Татарстан президенты турында сүз бара. Һәм аның алар үзләренең дәлилләрен китерәләр инде. Коррупциягә бәйле дәлилләрен китерәләр. Һәм минем бар тик бер генә сорау, ни өчен берседә бу аларның бу журналистик эшенә җавап бирмәде. Шул бер генә сорау. Ни өчен берседә җавап бирмәде? Чөнки әгәр дә шул туры эфирне карасак, Татарстан президенты белән, анда нидә аларның чат бар иде бит сорау бирү өчен. Бөтенсе сорау язалар, модераторлар бетерәләр. Шул гына сорау. Һәм мин бит әйтмим, син шулкан карап куйдың шулай дип, ләкин мин бит әйтмим, мине чынлап та урлаган яки урламаган дип. Миндә бернинди дәлил дә юк. Ләкин алар әгәр дә үзләре җавап бирсәләр, бу журналистик эшкә. Алар аны күргәнме соң? Миңа калса мондай бер сорауны димим, син күздә тоткан видеоны дип күздә. Миңа калса мондай берне күрмичә калып булмый. Җавап бирмәүнең бер генә логик һәм биологик булмаган нигә бардыр инде. Ул да булса, әлегә безнең республикада башкарак шолкымда яшибез бит инде. Не до этого дигән матур гыйбарә бар. Шуңа күрә миңа калса барыбер дә кайчанда булса моңа җавап булачак. Бәлки булыр. Хәшюгы сойлаулардан соң. Хәшюгы бездә бит инде һәр вакытта сойлаулардан соң нәрсәдер үзгәрер дигән яшибез бит инде шундый бер ышану белән. Шуңа күрә миңа калса бу теманы күтәреп чыгарлар. Сорау бирерләр. Һәм аны әлбәттә аңлатачаклар ничектер итеп. Шуңа әзерләнәләр кебек. Ничектер аңлатырлар һәм әйбәт, әгәр дә ничек тә булса аңласалар, ул инде ничектер берникадәр әйбәт була, берникадәр халыкның җиңүе була, чөнки аларны җавап бирдертәләр. Һәм шулай бу темага кагылышлы, миңа калса бу фильм бит ничектер менә аларны сүгерешен генә түгел, гомумән халык аны бу фильмны карап үзенең альтернатив фикерен төзи ала. Сез Юрий Дудның соңгы интервьюсын карадыңызмы? Юкмы? Бер актер беләнме? Глуховский белән писатель. Юк. Мин әле бик еракта. Глуховский Соловьевның ни турында, тапшыру турында бер үзенең фикерен белдерә инде. Менә аны караучылар овочлар дип әйтә инде. Һәм Дудь сорый инде, ник син аларны овоч дип атыйсың? Әгәр дә алар, мәсәлән, аларның башка фикере булса, алар башкача синнән аермалы буларак башка сәяси позицияны
карыйлар икән, күрәләр икән дә, нигә алар овощ булырга тиеш, ә син овощ булмаска тиеш инде. Һәм Глуховский бай дип әйтә, әгәр дә аның караучылары чыннан да информацияны тегеннән дә алалар икән, һәм мондан да алалар икән, бу алар чыннан да гражданиннар дип әйтә инде. Әгәр дә алар информацияны бары тик Соловьевтан гына алалар, бу овощ дип. Менә шуңа күрә әлеге фильмны бары тик теге оппозицион кешеләр өчен генә карарга түгел, ике яклы фикердә булырга тиеш инде. Шуңа күрә бу фильм шул яктан әйбәт, бу башка яктагы фикерне бирергә мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә Уйларга тәргиш бирәчәк инде кыскасы. Шул гына. Гомумән сойларга килгәндә, сойларның форматы хәзер безнең илдә үзгәрде. Нигә бәйле? Конституциядан соң, чөнки конституцияга сойлар 7 көн барды. Һәм шуннан соң Конституция сайламадык, тавыш бирдек. Конституцияга үзгәрешләр кертү өчен тавыш бирдек. Һәм аның форматын алдып, хәзер бөтен сойлар да шулай узачак. Берничә көн. Һәм мен калса мондай берничә көн уздыру сойларны берникадәр дөрес түгел, чөнки теге фальсификацияларга урын күбәя. Чөнки мәсәлән күзәтүчеләр бар бит инде сойларда. Ул сойлар күзәтүчеләр мәсәлән бер көнне килә алалар, икенче көнне килә алмыйлар икән. Һәм ничектер чисталык югала сойларда. Блогерларның да күзәтүче булып теркәлү дип әйтергә ярар. Ничек Күзәтүче булалар. Миңа калса, белмим. Бу ниндидер адым инде теге билгеле сайлауның менә шундый булып үтүен күрсәтү инде. Әмма блогерлар миңа калса блогерларның бик аз проценты гына да нәрсәдә катнашканын аңламыйм. Күзәтүчелеккә килгәндә, гомумән мин үзем 2018 елда күзәтүче булып эшләгән идем. Россия президенты сайлауы вакытында 2018 елда. Һәм әлеге күзәтүчелек эшеннән соң минемчә гомумән сойларга барасы килми беренчедән. Һәм аннан соң мин бары тик шул бер тапкыр гына сойларга бардым. Безнең 3 тапкыр сойлар узды бу аңардан соң. Һәм гомумән хәзер күзәтүче буласы килми. Чөнки ничектер анда күргән вакыйгалардан соң, гомумән андагы вакыйгалар мине ничектер үзгәртте дип әйтәсем килә. Һәм теләгемне бетерде. Гомумән икенче тапкыр күзәтүче булып барырга теләгем юк. ВКонтактеда бар статьясы, аны беркетергә кирәк булыр. Яки кемгәдер личкага җибәрергә кирәк. Мин шулай нидән Голос платформасыннан Голос платформасы бар. Ул күзәтүчеләр әзерли. Һәм алар күзәтүчеләрне төрле ниләргә участокларга теркеләр инде. Мәсәлән, Казандагы, шулай ук Шолодагы участокларга теркеләр инде. Һәм мин шул Голос платформасы ярдәмендә укуларда катнаштым. Безне өйрәттеләр, ничек күзәтүче булырга, ничек күзәтергә бөтен сойлар артыннан инде. Һәм өйрәнде бөтен әйберне. Аның нәрсәсен өйрәнәсең соң? Блогерлар өйрәнә. Анда чынлыкта күбе бергә кирәк. Ник анда бин киләсең дә карыйсың, нәрсәсен ниндидер бер бозылып Чынлыкта сине мораль яктан беренче мораль яктан әзерләр. Чөнки сиңа карата председательләрдән, анда комиссия әгъзаларыннан бер давление була. Алар агрессорлар сыман булачаклар, чөнки алар синең голос ул оппозицион платформа. Һәм алар синең голостан икәнен белгәч, алар аңлыйлар бүтәнчелек. Менә син бөтенләй бер артыннан күзәтәчәксең икәнен аңлыйлар инде. Һәм аларга юллар ябылачак. Шул ук мәсәлән, әгәр дә бюллетень атырга, мәсәлән, кешеләр санын арттырырга, аларга бу юллар ябылырга мөмкин. Шуңа күрә алар сиңа башкача карый башлар. Һәм шулай килеп чыкты да, мин катнашкан шул участокта шулай килеп чыкты. Башта бөтенләй бер әйбәт башланган инде, ләкин азагы бик начар бетте. Һәм ул әлбәттә ул тәҗрибә булды. Ләкин тәҗрибә булды, ләкин ачы тәҗрибә. Тискәре ачы тәҗрибә булды. Чөнки син уңайны көткән идеңме? Белмим мин. Алай булмастыр дип уйлагандыр инде ул. Ниндидер бер ал күзлек белән киләсең. Мин ул вакытта 18 яшь иде. 18 ялгышмады. Ул булган 18 яшь иде ул вакытта миңа.
мартта булды ул сайлаулар 18 яшь иде миңа. Ниндидер бер эчке ышануу белән киләсең икән син теге менә булайдыр дип. Чөнки анда бит әле башка күзәтүчеләр дә бар. Теге Путинның күзәтүчесе, Жириновскийның күзәтүчесе, шундый алар да бар һәм кандидатлардан күзәтүчеләр бар. Һәм аларга 40 яшь иде һәм алар акча өчен килгәннәр иде. Менә аларга бирәр 1000 сум һәм син әйтәләр бар шунда утыр дип күзәтүче булыр дип инде. Алар акча өчен килгәннәр иде. Голстан берәр түләмәр син гражданлык хукугын гына үтисең. Әгәр телисең үтәргә гражданлык хукугын һәм үтисең инде. Менә мин шулай дип барган идем. Һәм шулай ук әлеге 40 яшьтәге абзыйларга каршы тору ул бик авыр. Син 18 яшь булганда. Сине бөтенләй бер мөселман булмаганда. Сине бөтенләй җитди кабул итмиләр. Üçüncü temaga күчкәндә мин бернинди киреш тә юк, шул киреш әзерләнмәгән, шулай да булса да üçüncü темага күчик. Üçüncü тема безнең инде булган вакыйгаларга бәйле, ләкин шулай да минем аның турында сөйләшәсе килә. Башыклары калды. Бу менә бу 2020 елда белмим. Бик күп беренчедән бик күп иҗтимагый вакыйгалар булды. Икенчедән бик күп сәяси вакыйгалар булды. Беләсезме, менә мин бераз гына сезнеңчә мин бераз гына туйдым да дип әйтим, чөнки көн саен уянасың, ниндидер бер яңалык көтәсең, теге яхшы яңалык көтәсең, мәсәлән, монсында шартлаган, монсында үлгән, монсында мондый бер эшләгәннәр, монда мондый нәрсә. Бейрутта шартлау булган дигәндә. Просто Бейрутка килгәндә анда кичә шартлау булды. Шушы җирдә. Ой, хутышкыш. Менә ниндидер бер яктылык юк 2020 елда. Бик негатив күп һәм Харайым менә. Бәлки шуннан да соңгы елдар. Білмеймін, мен қалса Гадәттә соңгы көннәр шулай начар бетә, тәмамлана соңгы еллар. Үлем китем күп. Тута соңгы көннәр. Ахыр заманда Кыямәт көне дип әйтәләр. Ахыр заманга якыная инде булай. Бу конкрет вакыйгаларга карасак. Мәсәлән, шул яңалыклар повесткасына күзәтсәк, анда беренди яхшы яңалык бармы гомумән? Шул әгәр дә Ефремовның нине хөкүмәтенә карасак, һич юк инде. Бөтенләй яхшы яңалыклардан мин хәтта мисал да китерә алмыйм. Яхшы яңалык дип инде мәсәлән, менә без әкрен генә үзебезнең темабызга кирип барабыздыр инде. Шул ук Башкортстандагы Куштау халкы дип инде Башкорт халкының җиңүе бу менә белмим, бу хәтта бездә горурлык хисе тудырырлык әйбер иде. Чөнки дөрестән дә үзләренең бердәм булуларын, дөрестән дә үзләренең менә башкорт канлы булуларын күрсәтүләре һәм шулай каршы торулары системага дип әйтик, һәм мин хәтта аларның бу очракта ничек кенә яңгырамасын башлыкларының да әзме күпме ниндидер бер Ради Хабиров элеш кертүен, әзме күпме исемләп әйтәбез. Әзме күпме дип мин теге аның аркасында җиңделәр димим. Башта ул аның аркасында башланды һәм аның белән тәмамланды. Ильяс, әмма бит барыбер хатаны тану ул әле ул ниндидер бер кем хатаны әле монда хаталар. Яхшы җанымга. Бу вакыйга Куштау турында күбебез беләбездер инде, шуңа күрә аның детальларын сөйләп торырга кирәк түгел, ләкин менә Шулпан әйткәнчә, әлеге кешеләр менә бу тауны саклап калучылар, алар чыннан да геройлар, бүгенге көннең геройлары дип әйтергә атарга буладыр аларны. Минем бер сорау бирәсем килә сезгә, менә бит инде моны сакларга дип теге интернетта флешмоблар китте, бигрәк тә җырчылар, артистлар кушылды. Менә нигәдер мин бу әйбергә җырчыларның кушылуына бик скептик карадым дип әйтим. Бер яктан ул хайп өчен эшләргә мөмкиндер, икенче яктан шуннан да хайп дип әйтмәс иде. Кайберләре әлбәттә, Мин ихласлык күрмәдем менә. Кайберләре әлбәттә хайп өчен эшләргә мөмкиндер алар. Мин ихласлык күрдем Айдар Галимовта, чөнки аның клибының әсәсе дигәндә иң беренчеләрдән булып ялгышмасам, ул менә калган җырчыларның алар бөтенесе дә под копирку фотоларын бер төрле фонга куеп, бер төрле диярлек сүз язып, белмим, мин мондай ихласлык күрмәдем. Беренчеләрдән булып шулай Максим Галкин бу турыда сөйләде һәм мин бит үзебезнекеләрне әйтәм. Мин Максим Галкинның сүзе юк, Максим Галкин бик теге игътибар иттем. Аңардан соң чыннан да Мин нигәдер Максим Галкин куйгач, теге кара Максим куйган ничек мин куймадым дигән кебек аларда. Теге мин дә куймадым ник, чөнки беренчедән мин теге ул тауны күргән кеше түгел, теге мин яза алмыйм, менә
кайберләр язган ки бу тау искитмәле матур, мин анда күреп аны хыялланып, илһамланып йөрим дип әйтә алмыйм. Күрмәгәч Ләкин син беләсең. Хәзер белә инде. Башта кем белгәндер, кем белгән нәрсә икән. Вдруг. Юк, менә шуңа куймадым. Икенчедән теге кылана инде монсы да модага кушылды дип әйтүләреннән, чөнки дөресен әйткәндә ул бик үзенә күрә бер модага әйләнеп китте аннан соң инде теге. Шигырьләр язылган да. Әйтмим, андый поддержка да кирәк теге. Син битараф булмаган күрсәтүдер инде ул. Бәлки мин хәзер битарафлыгымны да күрсәткәнмендер. Берникадәр дәрәҗәдә булай куймыйча, нимичә. Әмма инде яңадан теге әйткән башта әйтелгән нәрсә килгәндә, бу җиңү, бу башкортларның да җиңүе түгел дип әйтергә була моны. Бу ниндидер бер бердәмлекнең һәм дөрестән дә ил текерсә күл була дигән мәкаләнең гамәлдә исбатлануы. Шундый ук геройлар, миңа калса хәзер Хабаровскта һәм нидә Беларусьта. Алар әле җиңүгә ирешмәделәр, ләкин миңа калса Битәбез нәрсәдер. Миңа калса Беларусьта инде алар җиңүгә күп калмады, чөнки Александр Лукашенко бик күп дөрес адымнар эшләмәй, чөнки мәсәлән шул ук аларда Координационный совет дигән яңа оешма бар, һәм аның һәрбер кешесен төрмәгә утыртып чыктылар, һәм икесе аның Украинага китте, ләкин көчләп чыгардылар аларны Украинага. Һәм моннан соң миңа калса халык, хәтта Лукашенко анда берничә айга калса да, халык инде аны җитди кабул итмәячәк. Киресенчә, аның бөтен абруй төшәчәк калган. Хәзер үк төште инде ул. Чөнки аның хәбәр нинди абруй түгел, рейтинги юк инде шулай да. Ләкин миңа калса күп калмады инде аңа. Һәм ул анда теге счет на дни идут дип әйткәндәр ушыда, монда да шулай. Шама белән күпме вакыт. Миңа калса шама белән Төп белгеч. Юк, барыбер әлбәттә күз аласыңдыр. Миңа калса 1 ай. 1 ай? Бик тиз килеп җитә. Чөнки мин үзем кадәр ниндидер вакыйга булмаса, мин үзем уйлаганча, алар бит һәр якшәмбе саен аларда күбрәк кеше, һәр якшәмбе саен аларда кеше чыга урамнарга. Һәм мин үзем уйлаганча, атна узган саен әзрәк кеше чыгар дип уйлаган идем. Теге кешегә инде кызыксыну бетә дип. Ләкин аларда киресенчә аларда һәр атна саен күбрәк кеше чыга һәм һәр атна саен күбрәк кеше Лукашенконың резиденциясына таба бара. Анда кычкыралар, Лукашенко бер тапкыр да чыкканы юк әле ул кешеләр янына. Ләкин бу бит инде накал. Һәр атна саен анда Минскта һәр ял көне 100 меңнән артык кеше чыга. Бу моның бу саны әле арта. Мин әлбәттә теге ничек әйтим инде, бу вакыйгаларга ниндидер бер билгеле бер фикерем бар инде, әмма мин аны теге әйтмим, әмма шуны әйтәсем килә. Беләсеңме, нәрсә мине бик борчый һәм миңа бик авыр бирелә. Күрү, миңа гына түгел, гомумән бөтен кешегә инде авыр бирелә. Бу бит инде ниндидер күләмдә бер теге насилие. Мин теге табигатым буенча бөтен төр насилиегә каршы кеше, бөтен төр теге булсын ул ниндидер бер җәза буларак насилиегә каршы да, һәм теге ниндидер бер әйберне туктату, мәсәлән, үзгәртүгә бәйле рәвештә насилиегә да каршы кеше буларак. Кыскасы, эмоциональ яктан миңа бик авыр. Моны әйтүдә хәтта. Үз мәнфәгатьләре Лукашенко үз халкын кыйный. Менә шуны әйтәм. Үз мәнфәгать Лукашенко түгел. Мәсәлән, кара, ул хокук сакчылары анда чыккан. Алар син кара, алар шул дәрәҗәдә озлобленный булган, алар үз агрессиясын чыгара гади халыкта. Алар теге әйтмим мин приказ буенча ярар, әйтик 80% приказ буенча эшли. Аның 10% бәлки каршыдыр, һәм 10% бар гомумән үзендәге агрессиясын, үзендәге менә бөтен пычрагын чыгаручылар бар. Мин теге 80%-на да, теге 10%-на исем китми дип әйтим инде ярар. Менә бу 10%-на, менә бу үз ачуларын, үз үчләрен алучылардан бик куркам. Алар миңа калса хәтта куркынычрактыр да. Алар халык аларны бер кашан да кичермәячәк. Аларда бит хәзер махсус лозунг бар. Не забудем, не простим, не забудем, не простим дип кычкыралар шул силовикларга. Менә шул менә бу һәм сугышсыз насилиегә килү, менә теге
Шиттен килмәгән бит инде менә бу әйбертеге. Кемдер сугыш башламаган аңа каршы. Үз илеңдә шундый сугыш башлану, сугыш в кавычках инде билгеле. Насилие шундый менә Бу куштанлыкларда тынычлыкның югалуы, менә үзеңнең мәнфәгатьләреңне өстен куюдан килеп чыккан нәрсә бит инде бу. Һәм шундый кешеләр Хабаровскта яши һәм алар шулай геройлар. Гомумән, шул Беларуста булсын ди, шул Куштауда булсын, шул Хабаровскта булсын ди, алар Бездән ераграк булганнар шундый. әлеге туктале. бу әле урамга чыккан кешеләр, үзләренең хукукларын якларга чыккан кешеләр, алар чыннан да геройлар. Миңа калса һәм алар мин ышанып калам, алар җиңү белән тәмамлаячаклар бу көрәшүләрен. Асылда алар бит бер нәрсә сорамый, алар сорамый миллион, алар сорамый Алар беренчедән җавап бирүне сорый. Алар җавап бирү һәм алар сорый үзләренең хокукларының тормышта да, гамәлдә дә ашырылуын. Алар бер нәрсә сорамый, алар таләп итми бу бер нәрсә. Алар сорый. Мәсәлән, әгәр шул Хабаровскны алсак, алар бардык Дегтяревның халыкка чыгуын сорый, ләкин ул халыкка чыкмый. Алар шуннан ачулы. Һәм гомумән шуның белән тәмамлаасы килә, мин аларга җиңү телим беренчедән, һәм алар җиңәр дип өметләнәм. Һәм алар чынында бу эш җирнең кешеләре, алар чынында минем өчен геройлар һәм чын гражданнар дип әйтим, үзләренең хукукларын яклый белүче гражданиннар. Сезнең берәрегезнең менә бу җирнең берәрсендә буласыз килмиме журналист буларак булыр идегез. Безгә иң якыны Куштау инде анда. Куштау бит инде ярар нормаль тәмамланды дип әйтик инде. Хабаровскка барсаң анда бик озак очарга кирәк, ләкин барып кайтырга әле барып кайтасың килә. Хәзер дисеңме? Менә хәзер үк шул секундта. Юк, менә шушы ситуация барганда име? Минем юк. Мин мәсәлән Хабаровскка барып кайтыр идем. Мин Хабаровскка барасым килә. Әлеге чыгарылыш сәяси иҗтимагый темаларга бай булды. Шулай начар темада битер, начар темада начар начарлыкта бетермәбез. Без киресенчә әлеге кешеләргә, әлеге көрәшчеләргә җиңү телибез һәм аларның җиңүенә ышанып калабыз һәм шундый ноктада тәмамлыйбыз әлеге чыгарылышны. Бу чыгарылышны тыңлаучылар минем юнсыз фикерләремнән шаккатмасын инде. Мин үзем белгәнчә һәм үзем шамалаванча гына ниндидер бер фикер әйтергә теләдем. Кайбер акыллы кешеләр бәлки башкача уйлыйдыр, шуңа күрә әйтеп куям. Алдан ук, чөнки мин беләм, минем теге әзгенә тупой булуымны төрттереп күрсәтүчеләр булачагына. Һәм безнең юбилей чыгарылышны тыңлаучыларга әлеге мизгелләргә барып җиткән кешеләргә рәхмәт. Һәм безнең саулашырга вакытыбыз да килеп җитте. Киләсе очрашулар булыр дигән өметтә калам инде мин. Я карап әйтәсез, миннән торып бит. Безнең киләсе чыгарылышлар инде ул тыңлаучыларыбыздан да торадыр, чөнки без аларның тәкъдимнәрен көтәбез. Алар белән безгә комментарийларга язсыннар иде, нәрсә тыңларга телиләр, бәлки берәр фикерләре бардыр. Бәлки үзләренең дә кунак булып безгә киләселәре Без ачык алар өчен, безнең ишек һәрвакыт ачык, мөмкинлекләребез һәрвакыт бар. Шул безнең аңлаганыбызча хәзер YouTube'да чыгарылышлар чыга һәм аның астында сылтамалар булачак. Үзегезгә ошаган сылтамаларны табып, шуннан үтеп, мәсәлән, безнең ВКонтакте группасына керә аласыз, яки башка темаларга. Instagramга түгел. Безгә язылыгыз теге Рәфидәгә, Чулпанга, Ильяска. Рәфидә дигәндә белән Рафида түгел. Рәфидә Галимҗанова, Ильяс Бахау һәм Чулпан Гариф. Дөрес әйткәндә мин шундый сагынганмын подкаст яздыруны, шуны гына әйтәсем килгән иде. Без сиздек. Син сагынмадыңмы? Диген? Сагындык. Сагынмаган, ярый. Рәхмәт сезгә. Мин монда эштән туктамадым. Сезгә рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.